Ниһаят, без Йолдызлыда Сәләт корпоратив университетының күчмә интенсивында. Һәм барыбыз да монда җыелдык, ул да булса баш җитәкләр, Сәләт активистлары, Сәләт хезмәткәрләре һәм алар өчен 2 көнлек уку программасы әзерләнгән. Беренче чиратта мин монда безнең Сәләттә булган бергә эшләүче кешеләр белән тагын да якыннанрак танышасым килә һәм инде теге ниндидер гади генә эш буенча аралашу түгел, дуслар кебек, шундый бер даирәдә кешеләр кебек рәхәтләнеп бергә аралашу максатыннан килдек. Һәм әлбәттә, без монда команда белән эшләргә генә түгел, үз өстебездә эшләргә өйрәнәбез. Тагын ниндидер үзебез өчен яңа якларыбызны ачабыз һәм шәхес буларак үсәргә өйрәнәбез. Команда белән вакыт үткәрү минем өчен зур бәхет. Һәм инде икенчедән монда гомумән бүгенге көндә безнең тренинг башланды һәм бу тренингның һәрбер күнегүләре минем өчен зур яңалык һәм мин үземне яңадан өйрәнә башладым кебек. Команданың вәкиле ул шәхес буларак үсә, формалаша һәм бу күчмә интенсив кына түгел, бу гомумән тормышта көндә яңа белемнәргә омтылу, яңа тәҗрибә туплау һәм менә шундый төшенчәне тормышка ашыра торган ысул. Образовательная программа посвящена нескольким аспектам, и ее логика складывается от такого разбора и глубинного понимания, что такое проактивность у управленца, у руководителя, что значит вести, что значит следовать в процессах, в задачах, которые мы делаем. И мы смотрели, как вот этот момент понимания немножко чуть глубже, может быть, себя раскладывается в групповом взаимодействии. То есть насколько мы можем вот эту проактивность, которая основывается на осознанности, выборе и принятии ответственности, мы можем ее сохранять для получения эффективного результата, да, эффективного процесса, потрясающего результата и еще такого построения экологичного и бережного пространства для того, чтобы каждый человек был вовлечен, чтобы он чувствовал свою роль, чтобы он чувствовал собственную значимость и умудрялся еще получать удовольствие в этом процессе. Без нинди генә төрле тренинглар узмасак та, алар һәр вакытта безнең өчен гел файдалы була һәм менә бу корпоратив университетта бу кагыйдәдән искәрмә булмады. Алла бирсә, без менә шул белемнәрне үзебезгә туплап, алга таба да шул белемнәрне кулланып эш итәрбез.